Исәнмесез, эфирда атна яңалыклары тапшыру узган атнаның мөһим вакыйгалары белән сезне мин Лина Хәсәншин таныштырачакмын. 15 февраль көнне Әлмәттә эш визиты белән Татарстан Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин булып китте. Ул Урсалда төзелеп, кулланылышка тапшырылган балалар бакчасын ачу тантанасында катнашты. Әлеге бакча 140 урынга исәпләнгән. Биредә яшь ярымнан башлап балалар тәрбияләнә алачак. Мәктәпкәчә белем бирү учреждениесендә сөйләм хилафлыклары булган балаларга профессиональ ярдәм күрсәтеләчәк. Фәрит Мөхәммәтшин мондый учреждениеләрнең кирәклегенә басым ясады. Әлмәт җитәкчелеге нәкъ менә беренчеләрдән булып күп балалы гаиләләргә бирелгән. Җир кишәрлекләре урнашкан микрорайонда мондый уңайлыклар булдырганы өчен мактады. Биредә барысы да заман таләпләренә туры китерелгән. Йокы бүлмәсеннән юыну бүлмәсенә чыгу юлларына кадәр уйлап эшләнелгән. Беренче катта тулысынча җылытылган идәннәр булуы да куандыра. Әлбәттә, инде бүлмәләр якты, киң, заманча җиһазлар белән тулыландырылган. Бакча мөдире сүзләренчә, биредә инде төркемнәр формалашкан. Шулай ук Урсалда яшәүче гаиләләр үз балаларын башка бакчалардан бирегә күчерергә теләк белдерә ди. Шуннан соң Дәүләт Советы рәисе Әлмәт иҗтимагый үзәгенә юнәлде. Биредә ул шәһәр һәм район советы депутатларының киңәйтелгән сессиясе утырышында катнашты. Рәдифә Нугманова дәвам итә. Шәһәр һәм район советы депутатларының утырышында 2021 елда Әлмәт муниципаль районының төп үсеш аспектларына нәтиҗә чыгарылды. Шул вакытта 2022 елга булган үсеш бурычлары билгеләнде. Әлмәт бүген Россиянең иң уңайлы шәһәрләреннән берсе һәм бу Татнефть компаниясе катнашыннан башка мөмкин булмас иде. Нефть тармагы районыбыз халкының 60%-ын эш урыны белән тәэмин итә. Нефтьчеләребезнең үз эшчеләрен социаль яклау сәясәтен һәм төбәгебез халкына тудырылган уңай мөмкинлекләрен дә исәпкә алсак, аларның роле бәяләп бетергесез. Икътисади күрсәткечләргә күз салганда 2021 елда алдагысы белән чагыштырганда динамика сизелерлек. Уртача хезмәт хакы бер кешегә 53 439 сум тәшкил иткән. 2020 ел белән чагыштырганда бу 8,9% югары. Узган елда Әлмәт районы предприятиеләр һәм оешмалары 1342 миллиард сумлык товар җитештергән һәм хезмәт күрсәткән. Әлбәттә, бу күрсәткечләрдә иң зур өлеш нефть чыгару һәм эшкәртү предприятиеләренә туры килә. Ел нәтиҗәләре буенча Татнефть компаниясе Россиядә нефть чималын җитештерүче 5 топ предприятиеләр исемлегендә. 2021 елда кече бизнес предприятиеләренең 29%-ка артуы күзәтелә. Ләкин бу әле иркен суларга була дигән сүз түгел. Тормыш иминлеге өчен 2-3 тапкыр активрак эшләргә кирәк, диде район башлыгы. Төзелеш темплары да 2020 ел дәрәҗәсендә калган. 114,476 квадрат метр торак куллануга тапшырылган. Шуларның 37,309 квадрат метры күп фатирлы йортларда. Районда 3 балалар бакчасы төзелгән. 5 бакчада ясли төркеме булдырылган. Иске Суркина авылында мәктәп капиталь төзекләндерелгән. Шулай ук Калабызда яңа полилингваль мәктәпкә нигез салынды. Тик бүген халыкның күпчелеге торакның уңайлы булуын квадрат метрларга караганда әһәмиятлерәк саный. Шуңа күрә торак коммуналь хезмәтләре базарында конкуренцияны арттырырга кирәк дип башлык. Әмма моның өчен норматив базаны ныгыту, коммуналь хезмәтләрен куллану мәдәниятен булдыру, халык арасында агарту эше алып бару һәм нәтиҗәсез компанияләрне базардан нәтиҗәлеләр файдасына кысрыклап чыгару таләп ителә. Әлбәттә, Калабызда булган уңай үзгәрешләр республика президент программалары һәм Татнефть компаниясе ярдәме белән мөмкин булды. Калабызда заманча иҗтимагый киңлекләр барлыкка килде. Минем яраткан Ишегалды проекты буенча 140 балалар уен мәйданчыгы урнаштырылды. Республика программасы буенча 93 Ишегалда территорияләр төзекләндерелде. 2022 елга бу эш дәвам итәчәк. 38 шәһәр Ишегалды һәм 17 авыл җирлекләрендә Ишегаллары шулай ук яңарту программасына кертелгән. Нефтьчеләр ярдәме белән булдырган велосипед юллары шелтәре үзегенә дә ни тора. Бу автомобильләрне организмга файдалы булган велосипедларга алыштыру өчен менә дигән мөмкинлек. Шулай да җәмәгать транспорт өлкәсендә безгә әле эшлисе. Тимур Нугманов сүзләренчә, пассажир йөртүче автотранспорт предприятиеләрендә мәнфәгатьләр каршылыгы килеп чыга. Чөнки бу өлкә предприятиене зыянга эшләтә. Чыгымнарны тиешенчә компенсацияләмичә, пассажир йөртүчеләр экономияләргә мәҗбүр. Нәтиҗәдә салоннарның максималь тулылануы, рейслар саны кимүе, билетлар бәясе артуы күзәтелә. Барлык өмет өстәмә троллейбус линияләре төзелүдә. Бу транспорт мәсьәләсен хәл итәргә ярдәм итәчәк, дип саный башлык. Пользуясь вот этой трибуной, хочу перед вами заострить именно эту проблему и высказать надежду, что без преувеличения все муниципалитеты республики надеются именно на комплексное решение в республике этой проблемы, причем в кратчайшие сроки. Авыл хуҗалыгында да хәлләр шәптән түгел. Моны район башлыгы таный. Әлбәттә, моңа һава шартлары тәэсир итми калмады. Узган елда уңыш гектарыннан нибары 7,1 центнер гына тәшкил итте. Шулай да башлануның кыскаруы ит һәм сөт җитештерүдә Әлмәт районын республикада 25 һәм аннан да түбәнрәк урынга тәгәрәтте. Мәгариф өлкәсендә торган төп бурыч белем сыйфатын арттыру. Моның өчен эшне балалар бакчаларыннан башларга кирәк. Урта белем бирүнең сыйфаты әлбәттә бердәм дәүләт имтиханнарының нәтиҗәләре. Бу өлкәдә алга китеш бар. Узган елда Әлмәттә 12 укучының имтихан
нәтиҗәләрен 100 баллга бәяләнгән. Уртача баллар саны да арткан. Шулай да статистика буенча ел саен 1000 укучы мәктәпне тәмамлаганнан соң башка шәһәрләрнең югары уку йортларын сайлый. Безнең бурыч бу саннарны киметү ди башлык. Өстәвенә Татнефть компаниясе тарафыннан югары нефть мәктәбен үстерү эше дә безгә этәргеч бирә. Сәламәтлек саклауда да эшлисе эшләр бихисап. Узган елны балалар хирургиясе бүлеге ачылу күптәнге зур проблеманы хәл итәргә мөмкинлек бирде. Чиратта район үзе хастаханәсен модернизацияләү, дәвалау учреждениесенең эш сыйфатын яхшырту һәм балалар тудыру йортын төзү бурычы тора. Район башлыгы чыгышына Татарстан нефтьчеләре дә үз тәкъдимнәрен кертте. Сессия утырышында Татнефть компаниясе бизнеска хезмәт күрсәтү үзәге директоры Рөстәм Павлов чыгыш ясады. Ул торак коммуналь хезмәтләрен яхшыртуда, юл куркынычсызлыгын тәэмин итүдә заманча технологияләр кертүне яклады. Бигрәк тә цифрлаштыру елы дип игълан ителгән 2022 елда бу өлкәдә автоматик системалар кертү актуаль булачак, диде ул. Татарстан Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин үз чыгышында республикада тормышка ашырылырга тиешле төп тармакларга тукталды. Пандемия шартларында берничә көн дәвамында узган сайлауларга тукталды. Туган ягы булган Әлмәт районының авыл хуҗалыгы өлкәсендәге уңышсызлыкларына борчылуын белдерде. Әлмәт авыл хуҗалыгы хезмәтчәннәре ни авыр вакытта да булай түбән төшкәннәре булмады. Моны кичекмәстән хәл итәргә кирәк, дип район җитәкчелеген тәнкыйть утына тотты Фәрит Мөхәммәтшин. Җылы җиңел булмады, ләкин монда Әлмәттә зур концентрациялы предприятиелар, Татнефть оешмасы, нефть табучылар, нефть чыгартучылар һәм заводлар эшлиләр. Алар үзенең өлешен кертеп, мотор иттереп, менә Алла торган бурычларын үтәде дип әйтик. Коронавируска карамастан. Без республикадан ярдәмне көтәбез, ләкин үзеңә дә монда оештырырга кирәк. Халык белән эшләп, ниндидер мөмкинлекләр табып. Минем уйлавым буенча, быел кар күп булды, урожайлы ел булыр дип ышанам. Менә теләкләребез шундый, өметләребез шанычлы булып үтәлсен иде дигән нигездә торабыз. Сессиядә 15 минутлык шәһәр концепциясе тәкъдим ителде. Бу үз-үзен тәэмин итә торган компактлы яшәү һәм транспорт проблемалары булмаган кала. Биредә барлык кирәкле сервис, ял һәм үзен тормышка ашыру өчен мөмкинлекләр тудырылган. Яшәү өчен сыйфатлы торак пункт. Шуңа нигезләнеп, агымдагы елга үсеш стратегиясе дә кабул ителде. Сессия узагында районыбызның үсешенә лаеклы өлеш керткән Әлмәтлеләргә республиканың дәрәҗәле бүләкләре тапшырылды. Калабызда узак еллар Әлмәт районы башлыгы булган Ришат Әбүбәкеровны искә алдылар. Мирас спорт комплексында аның истәлегенә өстәл теннисы буенча турнир узды. Ярышның тантаналы ачышында элеккеге районыбыз башлыгының туганнары, дуслары, район җитәкчелеге катнашты. Файза Тухватуллина сүзләренчә, озын гомернең сире хезмәт сөюдә һәм туганнар, якыннар белән тату, матур итеп яшәүдә. Юбилярның тормыш юлы озын гына түгел, сынауларга да бай булган. Яшьтән колхоз эшендә йөргән, хезмәттә тәрбияләнгән. Файза Тухватуллина сүзләренчә, гомер тормышның авырлыгыннан, эштән курыкмаудан килә. Урагында урдым, килтәдәдем әвәл, урак урган колхозда, урак урганда, бил урагында ташлыйдыр димәл быдайларны. Шул бил картыннан башак җине идек. Тик урысча әйткәндә колыскы мәлләсе. Колысы. Җинидер ик, менән булган каннара гадрый, ашарга итпе юк иде. Аннан соң инде шунда колхозда эшләгәчтен, әтием белән әнием без Мәскәүгә калдык, Мәскәүдә калдык. 40 елның язында Файза апа да апайлары белән Мәскәүгә китә. Анда әтисе 95-нче заводта, әнисе 46-нчы хәрби заводта эшли. 1943 елны авылга кайталар. Файза апа торф, урман кисә. 4-нче елны нимәдә әтиемнең энесе Үзбекстанда иде. Бурун белән калган иде. Бурун белән ул киттек нимәгә? Үзбекстанга пропуск алдык та бардык анда. Анда уракта урдым, кирмәндә тарттым, колхозда да эшләдем Үзбекстанда, фабрикада эшләдем. Аннан 46-нчы елда Төрекменстанда зимнәттер эшләнде булды. Анда ебәрделәр эшкә, фабрикада эшләдек, әйбер киттек. 66 ел Үзбәкстанда яшәп, Файза апа 9 бала үстерә. Инде 42 ел тул әбинең кичкенә улына 62 яшь. Олы кызына быел 70 тула. Дай Бог всем такое счастье, чтобы родители были живые, пусть живут долго. Если родители живые, дети живые, внуки живые. Если внуки живые, то правнуки живые. С ней мы всю жизнь прожили вместе. Сначала жили в Узбекистане. Но всегда было, что какие-то воспоминания, что дом полон гостей. Это, по-моему, всегда так было. И вот сейчас продолжается. Я потом прочитал письмо
Путин поздравил ее и прислал письмо. Когда был помладше, я помню, она ко мне приезжала, она была еще чуть-чуть молодая, и она держала меня на руках. И еще она погремушкой это делала. 95 яшьлек күркәм юбилее белән Файза Тухватуллина район башлыгы исеменнән Әлмәт районы халыкны социаль яклау идарәсе начальнигы Рөстәм Гәрәев, Әлмәт районы советы аппараты җитәкчесе Роза Әфләтунова тәбрикләде. Сәгъдәлек сезгә. Йөз ел яшәгез. Тагын күрешергә язсын. Әлегә шулар, мин Лина Хасаншин һәм монтаж операторы Ленар Курбанов сезнең белән сау булашабыз. Исән-имин булыйк.